Бәйрәмегез белән сезне. Шексез зур шатлыклар, бәхетләр, сәламәтлек сезгә. Водолей мы с тобой. Әйе, без водолейлар. Вообще язганнар водолейлар бик яхшы кешеләр дип язганнар. Әйе. Хай Уфа. Бая әти турында записка меңгергәч әз генә югалып калдым, мин көтмәгән идем дөресен әйткәндә. Әле теге күңелдә урнашып бетмәгән бу яңалыкны хаман сайын тынычланып булмый торган момент минем өчен. Мин беләсезме, олылар әйтәләр. Олылар әйтәләр, имештирем Ходай тәгалә яраткан баласын сынармын дип әйткән ди. Мин инде кайчакта уйлап куям, мин әйтәм, моның кадәрле нык иттереп яратмаган булсаң да булган булыр иде инде. Шундый кыска гына вакыт эчендә ниләр генә булып бетмәде. Баштан әни китте, аннан Илфак китте, аннан әти китте. Сез белми торганнары да бик күп. Мин һәр көнне иртән күземне ачам да иң беренче булып Худайдан сабырлык сорыйм. Зинһар өчен юк-бар сүзләрне ишетмәскә, гайбәтләргә колак салмаска, бөтенесендә күтәрергә һәм һәр вакыт елмаеп кына торырга көч бир әле соң Ходаем дип сорыйм. Мин бер вакытта да яшермәдем. Күпме генә яратып, күпме генә хөрмәт итеп яшәсәм дә, әнкәйне мин әти кызы. Әти малае. Гаиләдә 3нче кыз икәнемне дә беләсез. Малай булырга тиеш булганлыгымны да беләсез. Булып кына чыкмаган. Әти барыбер гел малайлар кебек үстерде, безгә кунаклар килгәчтен табын артына утыралар. Әти здоровый иде, мине шулай сүз бирәләр, матур мужик, торып баса иде, рәхәтләнеп көлә. Эй! Миңа мени соң инде ул кеше арасында сүз сүләү. Ана минем кәкре тәпеле улым бар, улым мончы давай берен истәде. Үзе кәкре әйтеп бетерде, шөкенчек. Әни сөйли, әле аягында да басып тора алмаган килеш, миңа калдырмас өчен Урал мотоциклының бензобагына аягыңны айырып утыртып куя иде дә, өстеңә ята иде дә, иратлар белән делянка кисергә апчыгып китә иде атаң белән үзе белән. Әти мине бер вакытта да кулыннан төшермәде. Әти малае, без икебез бүтән планета кешеләре, аерым планета кешеләре әти белән. Үзе электрик, үзе сварщик, үзе балта остасы. Мин белмим, безнең районда әтинең кулы тимәгән берәр йорт, берәр мунча калды микән. Үзе үздереп баянда уйный торган. Төнге сәгать 2-ләргә кадәр әти белән пилорамда такта ярайык. Аннан соң күңеле тулып китә иде, кычкырая: "Малай, бар әле анаңа күрсәтмичә генә баянны сүрәп чыга әле", дия. Баянын апчыга идем дә, әкрен генә яңа ярган такталарның опилкасын куеп төшә иде дә әти белән: "Эй, давай", дия иде дә, икәүләшеп җырлый идек. Җырлый идек, кычкырып торып җырлый идек, белсәгез, әйме бер 15-20 куплет. Сезнең алда җырларга ярамый торган чистушкаларны. Кызык иде инде миңа, опилкага тәгәрәп төшеп көләем, миннән әти көләем. Малай, анаңа әйтмә, икебезгә дә бетте баш, өйгә кертмәй дия. Аннан әни чыгырый, мәрхүмкәем, зинһар кайтыгыз инде. Берсенә 5, берсенә 52 дивана. Мин бит көтү куырга чыгырга да оялам, авыл хатыннары миннән көләләр, синең ике теге диванаң төнге сәгать 2-дә дә акырып утыралар иде әле дип әйтеп. Кайтыгыз инде, дип. Әни дә юк, әти дә юк. Мин һәр минут сайын искә төшереп торам. Безнең әтидән нишләптер гомер буена солярка исе килде. Хәтта мунчадан кайткачында йөгереп барып әтинең муенына сарыла идем, әтидән аңкып солярка исе килеп тора иде. Бүгенге көнгә хәтлек машинамны заправкага кертәм дә, берәр минут иснәп торам. Үзәк өзгеч каяндыр. Әти исе килә. Гомерем буена хыялландым әтигә багышлап җырларга. Без шулай бит инде, без дуслар кунакка килә башласа, йөгрәбез, өстәлләр әзерлибез, дусларга бүләк әзерлибез, туган көннәренә йөгрәбез, әти белән әни көтә. Көтә куя китсеннәр инде алар. Әйдә, бүген шалтыратмадым, иртәгә шалтыратырмын әле. Ярар, бу атнада кайтып булмады, әле баш авырта, әле давление, әле буран, әле эштән җибәрмәделәр. Кая китсеннәр инде алар, әти белән әни эше беткән, утыралар инде алар, көтәләр инде, әйдә. Өлгермәдем. Әтинең соңгы көннәрендә шалтыраттым Реваль Хисматуллинга, композитор. Әйдә мин әйтәм, бер кемгә дә ошамаган бер җыр җырлыйбыз әтигә багышлап. Әнтине мендәрләр арасына утыртып куйдык. Миңа WhatsApp-тан җыр җибәрә. Реваль җыр җибәрә, әтигә тыңлатам. Мин әйтәм: "Хәтерлисеңме, әти?
Мен сиңа бәләкәй шақта жыр-жырларға вәгъдә биргән идем. Әйдә, мин әйтәм, син тереләсең, һәм без авыл клубына төшеп икәү концерт куябыз. Син уйнарсың, мин җырлармын, әти, мин әйтәм, пожалуйста. Күзеннән мөлдерәмәй яшага белсәгез, сүзен дә шалмый, ул баш эшли, тел тыңламый. Йылый, әти. Апай белән җизнәй керделәр. Иркәм, азаплама, танымый ул беребезне дә, ди апай. Как танымый? Әти, мин әйтәм, ничек инде минем әти минеме танымый? Әти, мин әйтәм, алай итмә. Мин моны биллахи дип сөйләйм, беләсезме, әтинең иң соңгы хәрәкәте дөнья йөзендәге. Чытырманлап карават башына ябышты. Туп-туры күзгә караган, әкрен генә аягын шуыштырып китерде дә. Минем аякны кәкрәйтеп маташа. Үзе көлмәкче була. Мин сине таныдым. Син минем Илсиям дигән сүзе иде бу әтинең. Менә шуннан әти сәгать ярым дигәндә, күземә карап йылый-йылый кулымда үлде. Соңгысы китте. Мин беләм, мин ышанам, сизәдер, күрәдер дип уйлыйм. Мин кайбер вакытта башым асый, мин ничек инде мин әйтәм, гомер буена солярка исе килеп торган бәләкәй генә авылдагы гап-гади колхозник Ядекәрнең һәм гомер буе силос исе килеп тора торган Даярка Гөлсинәнең кәкре тәпиле малайы бөтен Рәсәй буйлап концертлар куеп йөрсен инде. Иң кызганышы шул, бу көнне әти дә, әни дә күрмәделәр. Бүген Уфа рөхсәт итсәгез, ниһаять менә шушы җырны әтинең рухына багышлап, җырлап карыйсы килә. Мин бит әти, малая. Булдым сиңа улым, синең мин уң кулым, яшәр өчен җирдә көч бирде. Давылларда сынмас, җилләрдә сыгалмас, имән итеп мине үстерде. Мин бит әти кебек яшәү тәмен белеп, һәр нәрсәнең табан үз җаен. Кызың булсам да мин, көлеп торсам да мин бит әткәй синең малайың. Барысы килде көчтән, чирканмады эштән, егет итеп мине үстерде. Барсын алдым синнән, ә син әткәй миннән, кеше дигән көчле зат иттең. Мин бит әти кебек яшәү тәмен белеп, һәр нәрсәнең табан үз җаен. Кызың булсам да мин, көлеп торсам да мин бит әткәй синең малайың. Рухым ныклы хәзер, ак карага әзер, ярдәм итте синең тәрбияң.
Яшьләрен тотам, әле дә булса отам. Рәхмәт әйтеп сиңа баш иям. Мин бит әти кебек яшәү тәмен белеп, һәр нәрсәнең табам үз җаен. Кызың булсам да мин, көлеп торсам да мин бит әткәй синең малаең. Кызың булсам да мин, көлеп торсам да мин бит әткәй синең малаең. Мин бит әткәй синең малаең. Gitmeyiz. Ау, микрофон. Қадірлі тамашашылар, әрбіріңіз, наверное, менің сөзді құплар өтен салда отырған. Шундай биік жүрсе өстерген сен әтиәнилерін бір минуттан алып іске алсақ нешік болар екен. Басып, аяқ үсті басып.